Мәйдан телеканалы яңа тапшыру тәкъдим итә. Биредә сәнгать әһелләре, халыкны илһамландыручы шәхесләр белән җанлы әңгәмәләр оештырыла. Аларның күңел күгенә менеп җитеп булырмы? Гомумән, нәрсә соң ул күңел күге? Күңел күге тапшыруының бүгенге кунагы композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамов. Мин шундый гади гаиләдән, әти-әни гел эштә иде, алар гел эшлиләр иде. Шул вакытта мин белә идем, алар мине бик каты яраталар. Минем алдымда гел ниндидер кызык укытучылар иде. Алар барысы да үз эшләрен бик яраталар иде. Алар сизәләр иде, миңа нәрсәдер әйтсәң, ул минем күңелемә керә. Музыкаль мәктәпләрдә безнең яхшы милли музыка белән таныштыра ала торган укытучылар кирәк. Тиеш булган эшлә, калганы ничек була, шулай була. Делай, что должен, и будь что будет. Менә бу минем иң яраткан афоризм. Мин гел шундый активный позициядә идем. Көтеп ятырга кирәкми, үзең үз тормышыңны төзәргә тиешсең.